Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кырыгалдарлар ауда, Азнакайда мошенниклар кармагына эләгүчеләр арта. 2023 yılını Aznakay rayon halkından 22 milyon akçaсын aldı usulü bilen uyguladılar. Uzgan yılını usulü ikilete arttı 59 milyon 103 bin akça uygulandı. Hünəri həm icadi işçənlik qahramanı. Qalabızda Rashad Fathullinның kitabını təqdir etу kişəsi buldu. В своей жизни он никогда ни перед кем не прогибался, никогда не кривил душой. Эти чувства, это его характер меня очень импонирует. Талантлы укучылар, гадел укытучылар. Бөгелмә лицей-интернаты 30 еллыгын бәйрәм итте. 1000 тирәсе оқушы шығардық енді біз қазір 30 ел ішінде. Біздің оқушылар Америкада бар, Европада бар енді. Һәм біз енді бик шат оқушылар біздің ата-аналар бірге. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торуга карамастан, кызганычка каршы алар кармагына эләгүчеләр һаман очрап тора. Ичке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, 2024 елда Азнакай районында мошенниклар белән бәйле 429 җинаять теркәлгән. 2023 ел белән чагыштырганда бу сан 175 очракка күбрәк. Шунысы аяныч, күп очракта югалткан акчаны кире кайтарып булмый. 2025 ел башыннан кырыгалдарлар кулыннан зыян күрүчеләр саны кимеми. Очраклар төрле, нәтиҗә бер. Зыян күрүчеләр хәләл акчасыннан кылак кага. 1998 елда туган Азнакайда яшәүче тупланма счетыннан 104,342 сум акчасын югалта. Беренчел тикшерү мәгълүматлары буенча зыян күрүче үзенең кесә телефоны аша банкның шәхси кабинетына керергә карар кыла. Аның 2 миллион 200 мең сум күләмендә акчасы була, ләкин бер атна вакыт аралыгында төрле абонент номерларына 104,342 сум күләмендә акча күчерелүен ачыклый. Банктан аның кесә телефонына күрсәтелгән вакыт эчендә кодлар килмәгән. Ул кайнар линиягә шалтырата һәм күрсәтелгән тупланма счетын блоклый. Тагын бер очрак 1988 елда туган Актүбәдә яшәүче дәүләт хезмәте шәхси кабинетына хокуксыз кереп, шулай ук аның шәхси мәгълүматларыннан файдаланып, аның исеменә 13 мең сумлык кредит рәсмиләштергән билгесез затны җинаять җаваплылыгына тартуны сорый. Әлеге фактлар буенча тикшерү үткәрелә. 2023 yılını Aznakay rayon halkından 22 milyon akçaсын aldı usulü bilen uyguladılar. Uzgan yılını usulü ikilete arttı 59 milyon 103 bin akça uygulandı. Кызганычка каршы технологиялар бер урында тормый һәм бүген кешеләрне ялгыш юлга этәрү өчен мошенниклар барлык мөмкинлекләрне куллана. Сама я преподаю. Мин үзем 3нче буын университеты мәктәбендә укытам. Анда без инде пенсиягә чыккан кешеләр белән алдау хәйләләренә ничек эләкмәскә дигән темага фикер алышабыз. Бу мәсьәләдә без һәр вакыт уяу булырга тиеш һәм теләсә нинди мәгълүматка тәнкыйть күзеннән карарга тиешбез. Бүген мошенниклар deepfake кебек ресурсларны куллана, ягъни кеше тавышын генерациялый. Алар сурәтне һәм чынбарлыкны генерациялый алалар. Социаль челтәрләр аша да акча сорау очраклары бар. Особенно нас беспокоит, что мошенничеству сегодня подвергаются наши несовершеннолетние, наши дети. Бүген безнең бәлиг булмаган балаларыбызның мошенниклыкка дучар булуы безне аеруча борчый. Чөнки нәкъ менә тәнкыйди фикерләүнең булмавы, кайчакта җаваплылыкны аңлауның булмавы балаларыбызның мошенникларның хәйләләренә эләгүенә китерә. Шулай да без монда бер урында тормыйбыз. Бөтен республика буенча беренчеләрдән булып онлайн дәресләр, финанс грамоталылыгы дәресләре башланды. Тагын бер кат исегезгә төшерәбез. Таныш булмаган кешеләрнең алгоритмнарына иярмәгез. Сак булыгыз, алданмагыз. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтчеләр талантлы халык. Алар арасында һөнәрне һәм иҗади эшчәнлекне виртуоз рәвештә берләштерүчеләр дә бар. Шуларның берсе Рашад Фаткуллин. Библионефть креатив киңлегендә аның «Мой путь» исемле китабын тәкъдир итү тантанасы булды. Вакыйганы безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты.
У вас в жизни многого немало, но врать и присмыкаться не привык. Я не хотел другой судьбы и славы. Я с гордостью могу сказать, я буровик. Ура! Китапны тәкъдир итүче расын РСФСРның атказанган нефть сәнәгате хезмәткәре, 3 тапкыр хезмәт кызыл байрагы ордены кавалеры Рашат Фаткуллин үзе язган шигырен сөйләп ачып җибәрде. Ул һәрвакыт Татнефтьнең бөтен ил күләмендә яңгыраган бораулау рекордлары үзәгендә була. Яңа техника һәм технологияләрне камилләштерүгә, нефть һәм газ скважиналары төзелешенә зур өлеш кертә. Очрашуда герой үзенең гаҗәеп тормыш юлы турында сөйли. Бала чагын, укыган вакытларын, шендәге беренче адымнарны искә ала. Татария, вообще Татнефть, как буровики. Татарстан Татнефть компаниясе һәрвакыт бораулауда яңа технологияләрне сынау өчен полигон булды. Мисал өчен винтлы двигательләр, кече диаметр һәм башкалар. Шуңа күрә Татнефтька башка дәүләтләргә дә ярдәм итү функциясе дә йөкләнде. Әлбәттә, бу сәяси мәсьәләләр иде. Другим государствам, естественно, это были политические вопросы. Оештыручылар кунакларга киң даирәгә билгеле булмаган фактны да сөйлиләр. Рашат Фаткуллин танылган Сибириада фильмында янгын күренешен төшерү буенча консультация биргән була. Бораулау вакытында килеп чыккан эффектлы күренеш мөгаен уңышның бер өлеше булгандыр да. Шуңа фильмның триумфына аның турыдан-туры мөнәсәбәте бар. Канн фестивалендә ул татарлар эзен калдыра. Горящие вышки, значит, на Камыш-Могиловском полигоне. Бу вышканың эшеннән чыгу эпизоды. Әлеге өлешне без Кама Исмәгыйль полигонында төшердек. Ул вакытта мин яндыру өчен күп күләмдә нефть сорап алдым. Бер юлы 24 камерага төшерделәр. Чөнки бер дубльдан яздырдык, аны яңадан төшерү мөмкин түгел иде. Потому что дубль уже сделать было невозможно. Эпизодны караганнан соң тантаналы рәвештә Рашат Фаткуллинга танылган режиссер Андрей Кончаловскийның автографлы соңгы язган китабын тапшырдылар. Дорогому Рашату на добрую память Андрей Кончаловский, Москва, 2025 год. Очрашуда катнашкан кунаклар да Рашат Фаткуллин белән бәйле истәлекләрен барладылар. На этом совещании выступил первый Мингареев. Ул очрашуда иң беренче булып Рафхат Мингәрәев чыгыш ясады. Аннары икенче докладны тыңладык та Рашат Фаткуллинның чираты җитте. Менә ул вакытта мин аның нинди акыллы, үз өлкәсендәге яхшы белгеч икәнен аңладым. Һәм шул көннән бирле без хезмәт эшчәнлегендә аерылышмадык. Я встретила Рашата Хасановича бравого, интересного, умного, грамотного человека, конечно. И с тех пор мы с ним не расставались. Китап тәкъдир итү кичәсенә килгән барлык кунаклар да Рашат Фаткуллин адресына бары рәхмәт сүзләре белдерде. В своей жизни он никогда ни перед кем не прогибался, никогда не кривил душой. Эти чувства, это его характер мне очень импонирует. Я тоже старался всю жизнь быть похожим на Рашата Хасановича. Яңа китап белән Татнефть Хәйрия фонды сайтында танышырга мөмкин. Каморияга һәм Нурлат шәһәре тарихының төбәк музее диварларында эш кайный. Биредә Мәдәният сарайының 2нче катында үткәннең бай мирасын саклап киләчәк музей булдырыла. Үзгәрүче дөньяда заманча музей проекты буенча Татнефть грантына ия булган музей шактый үзгәрешләр кичерә. Нурлат шәһәрендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Первый, в общем-то, жилой комплекс – это работники железной дороги вот поселились вот в этом сторожевой будке. Это и есть летоисчисление нашего маленького станционного города. Нурлат районының туган якны Ирәне музее 2002 елдан бирле эшли. 2003 елның декабрендә ул Кама аръягы һәм Нурлат шәһәр тарихының төбәк музеена әйләнә. Музей директоры Флора Мырзаханова тумышу белән үзе дә Нурлаттан, балачактан ул тарих белән мавыккан. Шуңа да күрә Казан дәүләт университетының тарих филология факультетына укырга керә. Кайда гына эшләсә дә, аның тормышы тарих белән бәйле була. И мне дали такую возможность, где вы хотите. Миңа музейда яки мәдәният сараенда эшлисеңме дип сайларга мөмкинлек бирәләр. Ул вакытта мине мәдәният алай җәлеп итми иде. Мин музейда эшләргә тели идем. Һәм район башлыгы бер бинада 2 хуҗабикә була алмыйсыз. Мәдәният сарае директоры булып барасыз һәм музей төзисез диде. Вы идете директором Дворца культуры и заодно и строите музей.
Тирә-юнебездә барысы да үзгәрә, музей эше дә алга атлый ди Флүрә Җамал кызым. Бирегә яшьләрне өндәү миссиясе тора һәм шуңа да экскурсияләрне өстенлекле юнәлеш буларак саклап, эшнең яңа формаларын эзләргә тырыша музей хезмәткәрләре. 2023 елда откан Татнефть хәйрия фонды грантына Норлат шәһәре һәм Норлат районы тарихы залын яңарту өстендә эш башкарыла. Төбәк тормышында төп роль уйнаучы нефть тармагы тарихына аерым игътибар бирелә. Нефть оешмаларны үсешен чагылдыра торган уникаль материал тупланган. Икенче зал материаллары шәһәр төзүче предприятиеләргә багышланачак. Заллар мультимедиа җиһазлары белән тәэмин ителә. Бүгінгі көндә безнең музейбызда реэкспозиция бара. Без бит инде защитили, получили грант благотворительный фонда. Шулай иттереп, яңа заллар музейда булачак, иншалла. Ачабыз яңа залларны. Алар инде яңа музейный предметлар белән экспозициялар туплана инде бүгенге көнгә. Мына үзебезнең инде музейга килүче норлатларны көтеп калабыз. Һәм инде тырышабыз инде матур иттереп ясап бетерергә музейбызны. Реэкспозиция бөек җиңү көненә тәмамланырга планлаштырыла. Ләйсән Галиева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең Яшьләр сарайында истәлекле вакыйга. Мустафа Онжел исемендәге лицей-интернатның 30 еллыгын бәйрәм иттеләр. Бу көн укучылар, ата-аналар һәм педагоглар, шулай ук әлеге уку йортына катнашып булган һәркем өчен чын бәйрәмгә әверелде. Тантаналы чараны Айгөл Шәрәфиева күреп кайтты. Тулырак аның сюжетында. Тулай торак бүлмәсе лицей тормышы турында фоторәсемнәр төшерелгән фотостенд. Зал төрле инсталляцияләр белән тулган. Алар янында барлык теләүчеләр дә фотога төшә. Мустафа Онжел исемендәге лицей-интернатның 30 еллыгына барлык чыгарылыш укучылары җыелган. 400-дән артык кеше. 1000 тирәсе укучы чыгардык инде без хәзер 30 ел эчендә. Безнең укучылар Америкада бар, Европада бар инде. Һәм без инде бик шат укучыларыбызның ата-аналары күрергә. Алар ата-аналары белән бергә килгәннәр, гаиләләре белән бергә килгәннәр. Һәм бу бик куандыргыч. Залда күңелле атмосфера хөкем сөрә. Кунакларның йөзләрендә төрле хисләр, бәхет, ирешелгәннәр белән горурлану һәм һичшиксез уртак мизгелләрне һәм кичерешләрне искә төшерү укыла. Эмиль Сәйдгәрәев белән Эдуард Мәүлетов лицейның беренче чыгарылышыннан. Ул вакытта лицей-интернат татар-төрек лицей дип аталган. Һәм биредә бер юлы берничә чит тел өйрәнгәннәр. Бу гарәп, төрек, инглиз телләре. Егетләр моның белән горурлана. Алар бүгенге көндә коуч булып, тәрҗемәче булып эшлиләр. Һәрберсе лицей педагогларын, укучыларны бәйрәм белән котларга ашыга. Сезне тәбрикләп, котлыйм чын күңелдән. Безнең 30 ел юбилей белән. Әлбәттә уңышлар. Тырышлар, бәхетләр дә, как говорится. Это уж понятно. Яшьләр сарае сәхнәсендә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен зур концерт оештырганнар. Здесь хочется учиться, здесь хочется творить, здесь сложно их поддержать всегда. Элекеге лицей укучылары үзләре дә чыгыш ясады. Алар лицейны тәмамлаганнан соң тормышларының ничек итеп үрелеп китүе, сайлап алган һөнәрләре турында сөйләде. Укытучыларны да хөрмәтләделәр. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сикерү, баланслау һәм башка күнегүләрдә гаҗәеп осталык күрсәтеп, якташларыбыз спорт акробатикасы буенча призлы урыннар яулап кайтты. Узган атнада Түбән Новгородта Идел буе федераль округы беренчелеге һәм чемпионаты узды. Киеренке көрәштә Әлмәт спортчылары яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Җиңүчеләр белән безнең төшерү төркеме дә аралашып кайтты. Алар үз тәэсирләре һәм алга таба планнары белән уртаклашты. Акролайф спорт акробатикасы үзәгендә тәрбияләнүчеләр келәм өстендә моторлык, көч һәм үз осталыкларын күрсәтәләр. Әлеге спорт төрендә чыгышны 3 критерий буенча бәялиләр: техника, сәнгать ягыннан тудырган тәэсир һәм элементларның катлаулыгы. Яхшы чыгыш ясауның төп сере даими тренировкалар ди Виолетта Симакина. Ул 2 яшьтән бирле спорт акробатикасы белән шөгыльләнә. Ярышта Дарья Попов белән чыгыш ясый. Аларның пара 12-18 яшьлек спортчылар арасында 3нче урынны һәм 11-16 яшьлекләр арасында 2нче урынны яулый. Виолетта әйтүе буенча үзләренең чыгышларыннан ул бик канәгать. Мы выступали балансовое, темповое и комбинированное. Выступала я с Поповой Дарьей вместе в женской паре. Мне понравилось выступление. 15, 16, 17, 18, 19.
Зур тәҗрибә туплап, үзебезне лаеклы күрсәттек дип Виолетта сүзләренә Дарья Попова да кушыла. Кимчелекләр әлбәттә бар иде, без аларны аңладык, киләчәктә алар өстендә эшләячәкбез дип ассызыклый. Я бы хотела улучшить хореографию в наших выступлениях и усложнить элементы. Мы приехали сейчас с соревнований, мы учли те ошибки, которые сделали, и сейчас будем их отрабатывать, и на следующих соревнованиях уже с исправленными ошибками поедем. Тренировка вакытында спортсменнар тыныч һәм салмак кына күнегүләр ясый. Түбән Новгородта дулкынландык диләр алар. Һәм бу гаҗәп түгел. Идел буе федераль округы беренчелеге һәм чемпионатында көндәшлек зур була. Россиянең 8 төбәгеннән 735 катнашучы осталыкларын күрсәтергә килә. Әлмәт шәһәрен 4 состав тәкъдим итә. У нас были смешанные пары по чемпионату. Әлмәттән катнаш, ир-ат һәм хатын-кыз парлары тәкъдим итте. Шулай ук 3 акробаттан торган чыгыш табылды. Һәрбер категория тагын спорт мастерына кандидатлар һәм башлаучыларга бүленә. Біз һәрберсендә дә чыгыш ясадык. Приехала тройка, она выступала в младшей категории 11-16 и также постарше в категории мастеров спорта 12-18 лет. Призлы урыннар алган һәм яхшы чыгыш күрсәткән спортчылар Татарстанның җыелма командасына эләгә. Хәзер Россия беренчелеге һәм чемпионатына әзерләнәләр. Киләсе ярыш март башында Орел шәһәрендә узачак. Россия беренчелегенә 11-16 яшьлек спортчылар барачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.